кызлар. Безнең кызлар нурлы йөзле, әйтерсең лә йолдызлар. Эх, шома басабыз, диеп күңел ачабыз. Эх, шома басабыз, диеп күңел ачабыз. Шаулап, шаулап, бию биеп, ашкынсыннар барсы да. Шаулап, шаулап, бию биеп, ашкынсыннар барсы да. Яшь егетләр чакырсыннар, кызлар чыксын каршыга. Яшь егетләр чакырсыннар, кызлар чыксын каршыга. Эх, шома басабыз, диеп күңел ачабыз. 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 Oh, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар! Ни хәлләрегез бар? Ой, Килеп кердегез. Эх, мин әйтәм. Җәвит юк монда дип аптырап торабыз әле без. Ап, менә мин дә әле киләм име, күршеләрнең капка төбендә шундый тәмле чәк-чәкләрне калдырып киткәннәр. Мин әйтеп, кемнеке икән? Җәвит әфәнде безнеке елга. Сезнекемени? Ә, мин әйтәм, кемдер онытып калдырган икән дип, эй, шатландым инде. Нихәл, кода? Исәнме, Җәвит Исән әфәнде? сау килеп җиттегезме? Сау сәламәт ки, Аллага шөкер, Кадыш бистәсеннән килдек. Кадр, эй, хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Казан шәһәреннән читтәрәк булган, әмма дә ләкин җәмәгать үзләренең җырлары, моңнары белән дәртләндереп яшәүче, уңган булган Кадыш бистәсеннән килгән уңган җегетләр һәм уңган кызлар, апалар, талантлы барсы да. Җәвит, таныштырыйм әле мин сине. Таныштыр әле. Менә син мине беләсең бит инде. Беләм. Әйе. Кайдадыр күргән бар. Каяндыр күргәнем бар. Хөрмәтле дуслар, мин генә түгел, сезнең дә күргәнегез бар, чөнки филармониядә бергә эшләдек. Инде бүгенге көндә шул коллектив белән уңышлы эшләп килүче талантлы кызларыбызның берсе. Нинди генә уен коралы бирсәң дә уйный белә торган хатын-кызлар арасында алар бик сирәк. Люция Камалова, алкышлап алыйк әле. Аста! Рәхмәт. Әйбәт таныштырдыммы? Во, отлично булды бу. Һәм мин сине тоже таныштырам. Безнең шундый әйбәт коллектив, беләсең, искиткеч. Бездә менә яшьрәк тә бар, бераз генә олырак та кешеләр бар. Болар яшьләрен алып килгән. Болар самый яше, самый яше. 83 яшендә безнең Гөлсимә ханым. Гөлсимә апа! Мин сезнең алда баш иям. 83 яшьтә менә шушылай капка төбенә кәмит Җәвиткә килеп безне шатландырганчы, куандырганчы сезгә зур итеп рәхмәт. Мин сезгә 83-не бирмим. Мин сезгә 53-не генә бирәм. Караймы? Аллага шөкер. Алла, мине генә түгел, мине генә миннән дә узып яшәргә язсын, исән сау булып, Җәвит. Әле кулы җылы, Аллага. Җәвит, тагын бар әле безнең кешеләр. Кара әле, менә аның янында шундый матур ханым басып тора. Рамилә ханым, шул хәтле оста ул безнең. Шул хәтле тәмле әйберләр пешереп алып килгән. Рамилә, үзең пешердеңме? Обязательно. Ничек кибеттән салып. Бантигын да үзең ясадыңмы? Бүлмәңә туры китереп. Менә бөтен нәрсә монда. Бөтенесе менә зәңгәр, бөтенесе зәңгәр. Кара, бөтенебез зәңгәрләр без. Безгә карап әйтмә, без зәңгәр. Юк, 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 зәңгәр күл дигән безнең ансамблебез. Зәңгәр күлмени? Да, е, О, бик дөрес. хөрмәтле дуслар, исегездә калдырыгыз, әгәр дә Кадыш бистәсеннән Зәңгәр күл ансамбле чыгыш ясаячак дигән игълан ишетсәгез, бер һич, бөтен эшләрегезне читкә ташлап карагыз, килегез, күрегез. Дәвам итәбез. Аның янында безнең Фирдүсә ханым шундый матур җырлый. Беләсеңме, искиткеч матур. Фирдүсәнеме? Әйе, ишеткән Ничек бармы? белмим инде. Беләсеңмени? Ул бит Кәмит Җәвитнең бер тапшыруында калдырмыйча тамашачылар булып килеп утыра торган беренче рәттә Фирдүсә. Менә күңелләрем ярсып китә, Җәвит аны күр дисә. Ой, Фирдүсә, бик шат. Рәхмәт. Сезне күрүебезгә. Рәхмәт. Мин сине әле тамашачы буларак кына белә дим, әле син әле артистка да икәнсең. Матур биючебез дә бар. Кара, менә Рита безнең, Рита ханым шундый матур бии. Ул менә безнең биючебез, шул хәтле оста биючебез. Ай, Рита. Ай, Рита, Рита, Рита. Янында, син янда Ханнанов Багданур. Үзе җырлый, үзе җыр яза. Менә сиңа специально передачага җырап килде. Менә Махсус. Махсус язган, әйе. Авылым капка төпләре. Ах, менә монысы. Үзе яза. Монысы, Багданур. Эх, исемнәре бит әле Багда Нур. Нур дигән, әйе. Шушы җырны Менә язгач, Ага. шушы җырны язгач, мин әйтәм, Ходай насыйп итсә иде, Җәвит Кәмиткә барып шушы җырны җырларга дидем. Билләһи, капка төбендә. Чынлапмы? Чынлап әйткән идем. Менә Менә Ходай бирде. Теләгем ашты бүген. Бирәсе килгән колына чыгарып куярды юлына, теләкләр тормышка аша. Чын күңелдән теләсәң, әле тагын бер җыр язып, тагын килеп булса иде дисәң, иртәгә дә Алла биргән булса кайтып китмисең, шунда каласың. Язабыз Алла бирса. Рәхмәт. Җәвит, дәвам итәбез. Мин таныштырдым Люция белән. Да, да. Менә монда минем янда безнең бик яхшы шигырь сөйләүче, безнең Хамбал абый. Олы кеше инде ул, но бик матур шигырьләр сөйли ул. Менә кушабыз Аленага. Сез ирләрнең исеменә карап кына бик сирәк очрый торган исемле ирләрне генә коллективка аласыз да. Шулай, шулай, шулай. Багданур. Особыйларны. Амбал, ай, Хамбал. Хамбал. Менә янында, янында бик матур итеп әй тоже шигырь жарата торган кеше, сәнгать кешесе. Ул бик жаратан сәнгатьне, ул безнең Гөлчирә ханым. Гөлчирә ханым, бик шат сезне күрүебезгә. Менә нинди матур сүзләр. Әле Кәмит Җәвиткә килмәсәгез, мондый мактау сүзләрен ишетмәс идегез. Таныштырдым. Рәхмәт. Танышу хөрмәтенә матур итеп, менә шушылай, шушы кулыңа алган, иңнәреңә аскан аккордеон көе астында, чөнки Рәмилә ханым кайчаннан бирле үзе пешергән чәк-чәкне күтәреп тора, ни алып килгәнен дә онытты инде ул аны. Миңадыр бит. Төннәреме йокламыйча, төннәреме йокламыйча, газ плитәсенең кырыена басып, тәмле булсын дип тырышып, алып пешереп алып килгән бу Казан ягында бавырсак дип атала, Азнакай Әлмәт якларында ул чәк-чәк дип атала. Азнакай ягында шушындый чәк-чәк пешерәләр зур иттереп инде. Бездә дә шушындый чәк-чәк. Башкортстанда да, кая гына Пермь өлкәләрендә дә, кая гына Оренбург якларына барсак та, безнең татарның иң тәмле, иң мәртәбәле кунакларга гына өстәлгә куя торган, алып бара торган күчтәнәч. Җәвит дускай, самавырын куеп җибәр, чәй эчәрбез бергәләп. Капка төбе ямьле булсын. Килеп йөрербез бергәләп. Иделләре, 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 күлләре. Син минеке, мин синеке, димәдең бит элгәре. Ах, төннәр буе йокламыйча дигән була. Әйе, шулай булган бит инде. Көндез пешергән ул аны. Теге көнне репетициягә килмәгән бит. Зур итеп рәхмәт, шаярып кына әйтәм. Бергәләп, матур итеп, тәмләп Алла биргән булса, азактан чәй эчәбез. Әлегә моны инде алып куеп торыйм. Коллективның чыгышы Шома бас белән башланды. Әйе. Исеме Зәңгәр күл. Зәңгәр күл. Әллә сез шулай коллективка сайлап кына баса беләләр микән, җырлый беләләр микән, сөйли беләләр микән, тикшереп аласызмы, юкмы? Тикшереп алабыз, чөнки һәр кешенең сәләте булырга тиеш. Монда сәләтсез кеше юк. Һәр кешенең сәләте бар. Шу хәтле, урысча әйтмешли, уникальный кешеләр килделәр. Да, инде исемнәренә карап инде, җәмәгать, Багданур, Хамбал. Менә коллективка җәвит итми. Җитми. Менә мин коллективка алабыз дисәгез, мин нәрсә эшләргә тиеш? Нәрсә эшли белергә тиеш? Бөтенесен эшләргә тиеш. Җырлый белергә тиеш? Тиеш. Җырлыйм. Сөйли белергә тиеш? Сөйлим. Так, ну юморны сөйлисең инде син. Сөйлим. Бә, так, тагы нәрсәләр синең? Тәкмәч ата беләм. Шпагатка утыра беләм. Ашарга да пешерә беләм. Беләсеңме? Миннән дә оста йомырка пешерүче юк. Түгәрәк килеш. Җырлап күрсәтик әллә? Күрсәтәле. Әйдә, менә аласызмы коллективка? Солист итеп. Әйдә. Әйдә иркәм алып барам чишмәләргә, суларга. Әйдә иркәм алып барам чишмәләргә, суларга. Чишмәләргә, суларга, су чәчрәтеп уйнарга. Чишмәләргә, суларга, су чәчрәтеп уйнарга. Һә, пойдет! Отлично! Бит тә күрсәтимме, шума басам? Давай, басып кара. Дая, тор! Шабабыз. Әйдә әле, Шәмил, бер биеп алалым. Сиксән ике яшьлек әби белән биегәнем юк ия. Аса! Но! Менә шулай, безнең Әле кызлар шундый. юри генә 82 яшьлек әби дигән имеме кызлар кебек. Менә шулай. Молодец, Гөлсем апа. Эх! Менә безгә дә шушы яшькә җитәргә язсын. Сезнең кебек дәртле булырга язсын. Җырлап йөрергә язсын, тамашачыларның күңелен күрергә язсын. Шулай бит? Шулай булсын, шулай булсын. Сезнең коллективка керер өчен тагын нинди нәрсә эшли белергә кирәк? Нәрсәләр эшли белергә кирәк безнең? Булды? Җитәр. Булды, җитәр инде. Бүгенгә. Ә Гөлсем апа, сүзең бармы әллә? Мин әйтәм, мине дә уздырып яшәргә, сау сәламәт булып, шушылай һәр вакытта да уен көлке белән яшәргә язсын матурым. Yes! Товарищ генерал. Рәхмәт. Утырышыйк. Ой, утырышыйк. Рәмилә ханым, кайсы яклардан? Азнакай. Ох. Ох. Азнакайдан. Азнакай, Азнакай, балкыйсың йолдызлардай. Менә заманында шундый җыр. Татарстанның иң матур районы. Иң биек ноктасы Әйе. Азнакайда, Шатыртау. Шатыртау. Менгәнең бармы? Бар. Төшкәнең бармы? Мендем дә төштем дә. Да. Яра, хәзер кайда яшисез? Казанда инде. Казанда инде, Казанда ме? яшибез Яра, инде. бик шат, бик шат. Бу коллективка ничә ел йөрисез инде? Башланган беренче көненнән бирле. Безнең коллективыбыз әле бик яшь. Ничә яшь? Әле икенче генә яшь китте. Икенче генә яшь. Әйе. Әле тәпи генә басып китә торган чаклары. Тәпи генә басып китәргә тиеш бер яшьлек вакытта. Ну, без инде әллә кайчан йөгерәбез. Йөгерәсез, күренеп Йөгерәбез. тора. Сез җырлыйсыз? Җырламыйм да, биемим дә. Менә алып килгәч, ярып йөрим әле шунда. Шулай инде повар тоже кирәк. Поварсыз булмый, ашарга пешерүчесез булмый. Чөнки сезнең коллектив кызларын, егетләрен бит инде тәмле итеп ашатырга кирәк. Мин аларны ашатам, эчертәм дә, киендерәм дә. Шигырь сөйли беләсезме? Кушсалар сөйлим инде, нишлисең? Әйдә, бер шигыреңне ишеттер әле тамашачыларга. Әстәгъфирулла. Бармы? Әйдә, утырып сөйләсәң дә ярый, басып. Монда бит капка төбе инде. Авылга кайтып китәм. Тәмам тәңкәгә тидегез. Авылга кайтып китәм. Сатыгыз берәр иске йорт. Кыймасы булсын читән. Туфлине алыштырам да кызыл ишле галошка. Е китәм Башкортстанга, е китәм Мамадышка. Тизе чыккан гамаш кием, без аны киеп үскән, кыз булып җиткән чакта да чегендер эшләп үскән. Казан ягында тем более. Йокларга яткан вакытта капканы бәйләп ятам. Маллары булмаганнарга дистәләп күкәй сатам. Туйдырды шәһәр тормышы. Туйдырды. Кайтмыйм дип китсәм дә, гел алай булмый икән. Пенсиягә чыгу белән авылга кайтып китәм. Эх, молодец, афарин. Менә бит, менә, менә. Шушы күчтәнәшкә алып килгән чәк-чәкне пешергәндә дә шушы шигырьне ятлый-ятлый әле пешергәнсеңдер әле, име искә төшерә-төшерә, шулаймы? Ансы да булды, башкасы да булды. Җырлап та алдым, биеп тә алдым. Җырлата, әле җырлатабыз. Сезнең җырлаганнарны тыңлап калдым. Алла биргән булса. Ну, Багданур дустым, көйләр язасың, җырлар язасың, тагын нәрсәләр беләсең, нәрсәләр эшли беләсең? Мин белгән әйберләр инде хайран. Шигырьләр дә яза ул. Шигырьләр, җырлар, Вообще туган якны ярату, туган якка мәхәббәт, тормышка мәхәббәт, Гаилә бармы? эшкә мәхәббәт. Гаиләм бар, Аллага Сине шөкер. дәртләндереп торучы бардыр бит. Ике бала, хатыным. Болар булгач инде. Монда шигырь түгел, монда опера язасың. Да, да. Яздыралар. Яздыралар, Аллага шөкер. Балалар мәктәпкә китте, укып бетерделәрме? Хәзер инде оныклар бара. Оныклар Берәр барамы? елдан. Әйе. Теге оныклар дигәннән оныкны беренче класска мәктәпкә әзерлиләр икән. Дәванис әйтә икән, улым, укы, тәртипле бул, гел бишле билгеләрне генә укы. Балан дәшми инде, әнисе килгән. Обещать иттермә. Әгәр дә кимсетсәләр, кимен куйма, җавап бир. Ха, бөтенесе өйрәтә икән. Дәү әтисе генә эндәшмичә читтә басып тора икән. Теге каршы килгән дә дәү әтисе, ни, картына әйтә, ник син ник аңа бер сүз әйтмисең? Әйт, өйрәт, беренче класска бара бит, әйбәт укысын дип әйт. Юк, мин аны мәктәпкә үзем озатам. Юлда нәрсә эшләргә, ничек булырга, ничек укырга кирәген үзем әйтермен. Урам буйлап баралар икән, икесе җитәкләшеп. Каршыларына шундый чибәр, озын аяклы, шундый матур чәчле бер кыз килә икән. Теге дәү әтисе дә туктаган, теге малай да туктаганнар да. Озатып калганнар да дәү әтисе әйтә икән. Улым, күрдеңме? Ошадымы? Ошады. Менә мондый кызлар отличникларга гына карый дип әйтә ди. Дөрес әйткән. Ә? Дөрес әйткән. Дөрес бит. Юк, Богданов, мин ни өчен әйтәм? Чөнки инде хәзер оныклар, Аллага шөкер, без инде олыгайганыбызны шуннан гына сизәбез. Балалар, әй, балаларны табабыз, багабыз, үстерәбез, име, алабыз, салабыз. Шулай. Артларыннан чабабыз, шулай бит. Шулай. Үсендерәбез, Шулай. елкәгә мендерәбез, аннан төшерәлми интегәбез. Арада иң өлкәне инде апа сез. Шуңа күрә мин сезнең янга килеп менә шушылай басып торуыма да бик шатмын инде. Шушы яшьтә шушылай җырлап йөрү, ул бөтен кешегә дә тәтеми. Өйдән чыкмыйча, име кеше белән аралашмыйча яшәгән апалар да бар. Сезнең яшькә җитмәсәләр дә абзыйлар да бар. Ул әле яшьләр дә шулайрак кайсы берләре. Шуңа күрә дә сезнең менә шушы коллектив яшәртә. Сезнең шушы яшәртә, шулай бит. Инде сез минем белүемчә җырлыйсыз да, менә биеттегез мине, әле һаман тирләр шул килеш маңгайдан ташып тора, чыгып тора. Әле шигырьләр дә сөйли дип әйттеләр. Сөйлибез. Әйдә бер сездән инде мәзәк сөйләтеп булмас. Мәзәк тә бардыр бәлки. Шигыремне сөйлим. Әйдә, мәзәк тә ярый, шигырь дә ярый. Әйдә. Фәнис Яруллин, Фәнис Яруллин шәһәр кызы. Шәһәр кызына өйләнде, авылыбыз егете. Кайдан эзләп тапкандыр ул? Белмим моның кебекне. Әй, шәп инде мин сиңа әйтим. Карап кына торырлык, былбыл булып, иңгә кунып, сайрап кына торырлык. Куллар карлыгач канаты очар да китәр кебек. Күз сирпесә, ун егетне ул әсир итәр кебек. Бетте җегеткәйнең башкая. Бетте болай булгачтын, дип сөйләнде күрше хатын, шаулап туйлар узгачтын. Жүнне кеше шәһәр ташлап киләмени авылга. Чәй дә кайнатып куя алмас, ир алдына табынга. Күзәтте ул яшь киленне тишектән дә, ярыктан. Курыкмыймы? Шәһәр кызы кәҗә белән сарыктан. Сыерларын качып кына ире савып ятмыймы? Охшар дигән нәмәстәне биткә генә якмыймы? Көянтәсе иңнәрендә иплегенә ятамы? Чиләкләре су буеннан тулы килеш кайтамы? Кереп йөрде буларга гел юк йомышны бар итеп. Яшь киленнең авызыннан зарый, зарый, зар көтеп. Ә киленнең мичләрендә чыжлап торды табасы. Кем керсә дә, ых дигәнче, сының чыкты яңасы. Сыер сауса, бер кем күзе иярмәде кулына. Суга барса, гөл сибелде аның үткән юлына. Кояш көнләшеп карады аның элгән керенә. Бер күлмәкне ике тапкыр кидермәде иренә. Хәзер инде күрше түти. Әйттем бит сезгә ласа, авылга киләмени ул, шундый уңган булмаса. Ай, Гөлсим апа, ай, хәтердә әйбәт бит. Хәтердә яхшы бит. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Аллага шөкер. Шөкер. Эх, җәмәгать, бат күңелле утырабыз. Әйдә бер җырлашып алыйк әле үзебезнең коллективның нинди иң яраткан җыры? Җомга инде безнең. Тарт җомганы! Тал бөресе Тал бөресе, тал бөресе, талларда, Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе, тауларда. Сандугачым әйтте сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтте сайра, сөйгән ярым кайларда. Ай рәхмәт, ай рәхмәт. Теге сөйгән яр дигәннән, карал дип әйтә берәү, хатынны санаторийга озаттым. Файдасы тидеме соң? Тиде. Путевка бик кыйммәткә төште, әлбәттә. Файдасы тидеме соң? Тиде дип әйттем бит инде. Нишлә, ничек тиде? Бөтенләй кайтмады дип әйтәм. Әйдә әле, менә бүген шундый шигърият бәйрәме капка төбендә, Кәмил Җәвиттә шигърият бәйрәме. Менә бит элек заманда элегрәк инде. Без яшь вакытта Казанга килдек бит инде. Әй. Кибет киштәләре буш, бер нәрсә юк. Ну без кибетче кызлар артында чаба идек. Берәр нәрсә эләкмәс микән? Әйе. Ну, зато кием дә бар, ризык та бар ашар общежитиедә. Уйламаганда бер көнне таныштым Ләйлә белән. Ләйлә, кил әле монда. Егетем бар дигән була. Просто хәйлә белән. Әйтмәсә дә бар дустым белдем. Ләйлә кибетче икән. Ләйлә кибете яныннан көнгә 5-6 узам. Иртә киләм, кич тә киләм Ләйлә кибетләренә. Үләм инде гашыйк булдым сипкелле йөзләренә. Күзләреннән күземне алмый, туйганчы карар идем. Битендәге сипкелләрен берәмләп санар идем. Ни теләсәң шул сатыла. Ләйләнең кибетендә. Тик сатылмый Ләйлә белән күгәрчен сөте генә. Күгәрчен сөте кирәкми. Безгә мәхәббәт кирәк. 1000 бөртек мәхәббәт бардыр шул бер сипкелле йөздә. Ай рәхмәт, ай рәхмәт. Эй, Аллакаем. Ләйлә, синең тормыш иптәшең бармы соң? Бар. Синең Юк инде, монда бит Ләйлә дип сөйләштек. Образда, әйе. Образда, шуңа күрә. Әйе, әйе. Кара әле, сезнең бу чыгышыгызны, бу миниатюраны сезнең тормыш иптәшләре, стена көзгеләрегез караганы бармы соң? Бар, барысы да карап бара. Бар, бар дип тизрәк чалбарларны үтүкләп, күлмәкләрне үтүкләп юып җибәрә. Бар чибәр кызлар җана. Анда барсаң, син тазарып кайтасың ди. Тазарып кайтасың. Әйе. Ашаталармыни? Ашаталар да, эчертәләр дә, туган көннәрне дә уздыралар. Рәхәтләнеп яшибез мул тормышта. Тормыш, Хәмбәлнең тормыш иптәше минем якташым. Әйе. Шуңа күрә ул миңа менә 100% доверять итеп җибәрә, менә саклап йөртте. Доверяй, но проверяй. Әйе, саклап йөри. Миңа кочакларда да куша, Рамия тормыш иптәше дә кочаклады, минем хатын да әйтә. Рәхәтләнеп яшәгез ди. Эх, нинди бәхетле бу. Театр Хатын рөхсәт итеп тора, ир бер сүз дә әйтми, эндәшми, шулай бит. Бәхет. Театр уйнаган вакытта ул минем хәләл җефетем булып та уйнады әле Хәмбәл. Әйе. Ничә яшь сиңа, Гамил абый? Миңа 72 генә. Ә сезгә? Әйтмә, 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 хатын-кыз яшен әйтергә тиеш түгел. Ай, ай, малай. Теге бер хатын да әйтә икән бит. Ах, кияүгә чыктым, иргә чыктым. Ай, ирем әйбәт. Эндәшми, сөйләшми. Кит инде, андый ирләр буламыни? Әйе, мин аның өченче хатыны. Ул инде алдагы ике хатынына бөтенесен дә сөйләп бетергән дип әйтә. Эх, молодец та инде, гай, Гамбал абай. Менә шулай шигърият яратканыңны беләбез инде, театр яратканыңны беләбез, уйнауларыгыздан күренеп тора. Чөнки сез вокал ансамбльдә генә чыгыш ясамыйсыз, сез театрда да, сез спектакльдә дә, шуңа күрә бийсез дә, җырлыйсыз да, күп кырлы талант ияләре, Люция. Вай, каян табып бетергәнсез шундый талантлы яшьләрне? Люция Камалова! Ай, Люция! Хәтерлисеңме, филармониядә эшләгән чакларда Хәмдүнә апа бригадасында менә шушы гармуннарында уйнаганнарым искә төшеп китте бит. Хәтерлим. Беләсезме, Җәвит, бер заман шундый бер әйбер булып чыкты. Ул вакытта бит идәннәр булган, агач идәннәр. Әй, идәннәр агачлар, ярыклары бар. Минем шундый каблуки, Хәмдүнә апаның шикелле шундый зур ди. Менә чыккан идем шулай уйнарга, бер заман шык Төшеп китте. Төшеп китте. Нишләргә инде? Ну бит кыйбат бит инде туфлине, жалко. Тартам, тартам чыкмый, тартам, тартам чыкмый. Ха, нишләргә? Шулай салдым да киттем, җанлаякны шулай итеп туфли калды. Эх, белмәдек, син килүгә монда шулай идән җәеп куясы калган икән. Эй, дусларым, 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 дус ишләрем. Эх, дусларым, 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 дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Серле сандык. Сандыгы да сандыгы. Санд матурмы? Ах, матур. Ма сырлы шул. Сез дә бик сырлы бүген. Бик сырлы күренәсез. Шулай булырга тиеш. Артист төрле кырлы булырга тиеш, төрле сырлы булырга тиеш. Ул бер генә төрле булырга тиеш түгел. Тем более бүгенге көндә эстрада артист җырлый да, бии дә, фокус та күрсәтә, тәкмәч тә ата, әллә нәрсәләр кылана. Килешәсезме, юкмы? Килешәбез. Менә шулай. Сандык инде ул, менә монда апалар, Гөлсимә апа да исенә төшереп куяр әле. Туйларда сандыклар белән килеп алып төшкән чаклар хәтерлисездер? Кызлар хәтерлисезме? Хәтерлибез. Хәтерлисезме? Рәсимә ханым, син хәтерләмисеңме әллә? Минем өйдә ике сундук бар әле. Ике сундук бар. Ике сундук өйдә. Аһа, о, ике, син ике тапкыр кияүгә чыктың. Әти-әниләрдән ике сундугы калган. Ара кешедә берәү дә юк. Нәфсең зур икән. Бу әйбернең эчендә, бу сандыкның эчендә, бу бер бик борынгы әйбер бар. Бик кирәкле әйбер. Кытайдан килгән әйбер. Жүн әйбер түгел инде анда. Кытайдан. Кытайдан килгән. Әйе. Дөресен әйтәм. Син алай димә. Экспортка чыга торган әйберләре бик әйбәт. Шулаймыни? Әйе. Бу әйберне кулланмаган кеше юк. Менә безнең арада утырганнар бер кем дә, сез дә, мин дә, тамашачылар да кулланмаган кеше юк. Төрле зурлыкта булалар. Зуры була, кечкенәсе була, тагын да кечкенәрәге була. Хуҗалыкта бик кирәк әйбер. Хуҗалыкта бик кирәк әйбер. Синтетик материалдан да ясыйлар. Элек хайван йонын да кулланганнар ул әйберне ясар өчен. Белем, белем. Эндәшми тор. Әле монда әле белмәгәннәр бар, әзрәк уйласыннар. Гөлсем апа, сезнең дәвердә бул инде кулланышта булган. Ул вакытта Кытайда ясалган булды микән, бездә генә ясалган булды микән, белмим. Әмма дә ләкин бик куллангансыздыр. Бу әйбер кайчакны өс киемендә дә очрый. Өс киемендә дә очрый. Менә сездә бар микән ул өс киемендә? Ну, әлегә күренми. Монда юктыр инде ул. Ну, өс киемендә кулланыла. Ул әйбер белән кулланганда пычранмыйча калу мөмкин түгел. Ашый торган ризыкмы әллә? А? Ашый торган ризыкмы әллә? Ну, кием өстендә дә очрагач ничек ашыйсың инде аны? Бигрәк аппетитың ачылып китте. Әйе. Бу әйбер белән кулланганда, пычранмыйча мөмкин түгел. Хәтта өйдәге Менә элеккеләр дә, хәзергеләр дә әйме, аны менә сезнең иң матур, иң җылы, иң рәхәт бүлмәдә дә ул бар. Була. Сез аны көн саен булмаса да, но бары кичтән шул әйбер белән кулланасыз. Шушы әйбер, шушы әйбер, тагылган әйбер шунда бар. Тузан суырткыч. Як. Кисточка. Нәрсә ул кисточка? Пумала. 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 Ә ни өчен өс киемендә бар? Бит менә чуклар бит куялар, пумала кебек чуклар шундый. Әйе. Ни өчен? Ә? Син пумала дисез, ә Чуклар өс киемендә чук. Чук. Ни өчен? Ачыклык кертик. Кызлар матур булсын өчен. Рита ханым, сезнең вариант нинди иде? Бизәнү әйберләр, бизәр өчен. Мендәр дидегез, әйме? Ә мендәр генә була алмый. Мендәрнең Мендәрнең чуклары була. менә Канат. пумала, кисточка, Канат. ә инде татар телендә ул чук дип атала. Чук, ие. Мендәрнең чугы. Молодец. Рәмилә. Рәмилә ханыма Ул тегүче. көчле алкышлар. Менә, тегүче. Һәм мин ни өчен әйтәм, хөрмәтле дуслар, чыннан да аны бит инде кулланганда пычрамыйча мөмкин түгел. Әйе. Без аның белән Бизәнә торган әйбер. әле бу кечкенәсе генә, аны зурлары белән име? Менә пумала. Әйтәм аны авыр булды сандык. Зуррагы да була дип әйттең. Зуррагы да була, зуры була, буйый торган стеналарда, түбәләрдә буйыйбыз, нәрсә генә эшләмибез. Пычрамыйча шәп булмый. Үзем бизәндерим әле мин сине. Әйме, эй, Аллакай. Әйтәм бит китайский әйбер бу. Китайдан чыккан инде. Юк. Мадин кадыш дигән. Рәхмәт. Рәмилә Но молодец. бездә бит шулай. Кем сандык эчендәге әйберне дөрес әйтә, шуңа бүләк, ә бүләк җаза. Рәмилә, нинди җаза бирәбез? Анекдот сөйләсен. Мәзәк. Әйдә, Әйдә. сөйлә, Рәмилә. Ой, Аллам, Ходаем. Белгән булсам, Әйтә син. Белгән булсам, гомумән килмәс идем. Ой, киләр. менә шуңа кагылышлы как раз менә бер анекдот сөйләп кебек нәрсә сөйләп үтим әле. Мәзәк. Бер мәзәк сөйләп үтим әле. Бер авыл агае капка төбендә утыра икән. Теге семечки ашап инде, теге эшсезлектән интегеп. Бер юлчы узып бара ди, атка атланган инде, узып бара ди, инде теге арган инде, кая гына туктарга микән, ничек кенә әйтергә микән дип инде интегеп бара инде бу. Исәнләшәләр инде, татарлар исәнләшәләр бит инде. Нихәл юлчы? Ял итеп ал, тукта, чәй эчеп китәрсең, дип эндәшкән бу инде. Теге атлы юлчыга инде. Теге юлчыга шул гына кирәк, сикереп тә төшкән, теге абзыйның кырыена килеп басканда, әй, Алланың рәхмәтләре төшкерде. Атымны кая бәйлим дип әйтеп сорый икән. Тик тормаган телемә бәйлә дип әйтте ди баба. Менә Бу тик синең үзеңә тормаган туры килә. Эх, шунда эндәшмичә калган булсам дип. Ә менә нинди матур мәзәк сөйләнмичә кала иде. Килермен мин тагын бер сезнең якларга. Арада күп еллар, күп еллар ятса да, Фирдисә Мифтахова. Ай, Фирдисә! Ай, Фирдисә! Тавышларың матур. Менә син җырлаган яклардан талгын гына җылы җилләр исә. Рәхмәт. Рәхмәт, яме. Матур тавыш, матур җыр. Рәхәт булып китте. Менә апа белән рәхәтләнеп биедек, яшьлекне искә төшереп, шулай бит? Бик шәп. Аллага шөкер. Рита ханым, менә бүген нинди бию алып килдегез? Нәрсә әйтсәгез, шуны биим. Ансамбль нәрсә җырласа, шунда чыгып биим. Чынлапмы? Ие, аерым, аерым бию бар. Нәрсә Бүген нинди күчтәнәч алып килдегез? Монда сөйлиләр дә, җырлыйлар да. Менә әгәр дә Люция ханым уйнаса, биим дә бирә. Әйдә, нинди бию ки? Татарча, русча, татарча. Җомганы, әйдә җомганы. Татарча. Татарча. Кул чабыз. Әйдә, Җәвит үзең дә биеп кит. Менә шулай. Җәвит баса. Хоп. Хоппа. Оп, оп. Оп. Әйттерәбез түгелме, әйттерәбез түгелме? Афәрин! Ай, Рита ханым, алкышлар кая, көчлерәк! Алданур! Кушап утыр. Ай, рәхмәт. Килдек әле Җәвиткә, тыңлар өчен кәмитләр. Үзе бии, үзе җырлый, ничек матур Җәвитләр. Үзе бии, үзе җырлый, ничек матур Җәвитләр. Бигрәк күркәм зәңгәр күзләр, җирайларда бииләр. Сүз осталарыбыз да бар, Килештереп сөйлиләр. Сүз осталарыбыз да бар, килештереп сөйлиләр. Җырласа да, биесә дә, Җәвиткә бик килешә. Юмор сөйли, гәҗит укый, бигрәк уңган егетләр. Юмор сөйли, гәҗит укый, бигрәк уңган егетләр. Алма агачның алмасы төшкән Җәвит башына, кәнфит кабып чәй эчерә самавары каршында. Кәнфит кабып чәй эчерә самавары каршында. Ике кәҗә юлда килә, сандыгын тартып, сандык эшләрендә Җәвит тәмәке тартып ятып. Сандык эчендә утыра Җәвит тәмәке тартып. Тартмыйм мин! Тыңлаусыз шул кәҗәкәйне Җәвит ничек тыңлаткан, тракторына утырып, тарттырып алып кайткан. Тракторына утырып, тарттырып алып кайткан. Кадыш бистәсеннән килдек, исемебез Зәңгәр күл. Безнең бистәбез бик матур, үзең килеп безне күр. Безнең бистәбез бик матур, үзең килеп безне күр. Үзең килеп безне күр. Зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Киләм, Алла биргән булса, күрәсе килә. Эшләгән җирегезне, менә нинчә белән шөгыльләнәсез, шуны күрәсем килә. Рәхмәт. Ә инде бүген безгә килгән өчен, менә шу такмаклар өчен рәхмәт. Әле монда килеп кемнәр генә нинди такмак җырламады. Ну, сезнеке кебек булмады. Күз алларымда авылым, авылым капка төпләре. Өзелеп сагына күңел, шунда үткән төннәрне. Сез дусларымны алып, гармуннарда уйнатып, килер идем шул чакларыма кайтып. Сез дусларымны алып, гармуннарда уйнатып, килер идем шул чакларыма кайтып. Эх, шул капка төпләре, кавыштырды күпләрне, сагынып шул мизгелләрне, үтәбез гомерләрне. Сез дусларымны алып, гармуннарда уйнап, килер идем шул чакларыма кайтып. Үткәннәр көннәремнең күңелем түрләрендә, яшьлек кенә калган төсле шул капка төпләрендә. Сез дусларымны алып, гармуннарда уйнатып, килер идем шул чакларыма кайтып. Сез дусларымны алып, гармуннарда уйнатып, килер идем шул чакларыма кайтып. Шул чакларыма кайтып, шул чакларыма кайтып. Эх, но Богданур, афәрин, үзең язган җыр. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, менә бүген кәмиттән инде кунаклар. Кадыш бистәсеннән килгән талант ияләре, зур рәхмәт. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз. Әле сез онытмаган булсагыз, мине үземне чакырып калдыгыз. Алла биргән булса, очрашырга язсын. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз. Без сезне яратабыз.